Исәнмесез минем кадерле нәни дусларым. Сезнең барыгызны да серләр һәм мөгъҗизалар иленә, әкиятләр дөньясына сәяхәткә чакырам. Тик бер шартым бар. Бүгенге әкиятемне мин тырыш, ялкауланмыйча, һәр нәрсәне үз вакытында эшли торган балаларга гына сөйләячәкмен. Барыгыз да шундыймы? Кара, уенчыкларны җимим дип җылап утыра бу малай. Яле үскәне малай ярамый, уенчыкларыңны матур итеп җыеп куй әле. Менә нинди акыллы кыз. Бар нәрсәне дә вакытында эшләп, хәтта әнисе белән әле тәмле кыймаклар да пешерделәр. Рәхмәт төшкерләре. Кадерле балаларым, бүгенге әкиятем ялкау малай һәм аның әтисе турында булыр. Көннәрдән бер көнне бер әти кеше улын ияртеп шәһәргә базарга чыккандай. Баралар, юл буенда бер дага күреп алганнар. Улым, әнә тегендә юлда күрәсеңме, бер бик яхшы дага ята. Ал әле шуны, бәлки файдасы тияр. Юлда чыраган бөтен тимер-тымырны җыя башласаң әти. Иренмичә, аны иелеп алыр хәлем юк әле, яме? Улы даганы иелеп алмагач, әтисе даганы алган да тимерчегә кереп 25 тиенгә саткан. Һәм шул акчага базардан чияләр сатып алган. Киттеләр ди булар кайтыр юлга чыгып, баралар, әтисе алдан, ә малай артыннан. Әтисе шунда сиздермичә генә юлга сатып алган чияләрне берәм-берәм ташлап бара икән. Ә малай арттан әтисе ташлаган чияләрне иелеп алып ашап бара икән. Әтисе бөтен чияләрне дә ташлап бетергәч, чүпләп барган малаена борылып, болай дигән. Менә шулай, улым, акылны хезмәт үкмичә генә алып булмый аны. Әгәр дә син бер үрелеп эшеңне бетергән булсаң, башка ияләсең дә булмыйдыр ие. Ә булай, бер дага сатып алган акча бәһасенә алынган чияләрне 125 тапкыр иелеп алырга мәҗбүр булдың. Шуннан соң бу малайның йөзе дә оятыннан чия кебек кып-кызыл булып кызарып чыккандай. Һәр нәрсәне вакытында эшләсәң, оялып кызарып утырырга да туры килмәячәк һәм вакытың да күбрәк калачак. Ә мин сезнең белән киләсе очрашуларга хәтле сау булашам. Сау булыгыз. Сәлам, кызлар, малайлар. Сезне гадәттәгечә тылсымлы әкиятләр иленә чакырам. Аю бабай, башкалардан калмыйсыңдыр, үзеңә дә койрык сайлыйсыңдыр. Шунда миңа да берәр генә булса койрык алып кайт әле. Картибәннең ботаклары койрыклар белән тулы икән. Һәр ботак саен яңа койрык. Кайсы зын, кайсы кыска, кайсы ак, кайсы кара, кайсы туры, кайсы бөкре.